Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гүлүсә Сыңғатуллина. Отна көннәренең атамаларын истә калдыру хәзерге заман яшьләрендә авырлык тудыра. Соңгы вакытта өлкән буында күбрәк рус теленә мөрәҗәгать итә башлады кебек. Ә бит алар үзебезнең татар телендә дә нинди матур яңгырашлар. Бүгенге тапшуыбыз отна көннәре хакында булыр. Борынгы төркиләрдә отна 5 көннән торган. Соңрак ислам дине кергәннән соң 7 көнлек отна кабул ителгән. 7 көнлек отна иң беренчеләрдән булып борынгы Көнчыгышта һәм Вавилонда барлыкка килгән. Оннан соң Көнбатыш Европага, Римга үтеп кергән. Оннан барлык халыкларда 7 көнлек отна исәбе кулланыла башлаган. Дүшәмбе хәзерге календарь атнаның беренче көне. Иске китапларда дүшәмбе дип язылган. Сүзнең ду кисәге 2 мәгънәсендә. Бу сүз фарсы теленнән килә. Ул шимбәдән 2 көн соңрак дигәнне аңлата. Синонимнары: базар арты көн, базар иртәсе, баш көн, туган көн. Сөйләм телендә ял арты көн дип тә әйтәләр. Биектау районы Мәмдәл авылында дүшәмбене кала базары көне дигәннәр. Ихтимал бу көнне якшәмбе базарында калада сатылып бетмәгән товарларны китереп сатканнардыр. Сишәмбе гарәп телендә сәлоса. Мишәрләр сишәмбене буш көн дип йөрткәннәр. Борынгылар атнаның бер көнен яман көн дип санап, ул көнне мөһим эшкә тотынмаганнар, сәфәр чыкмаганнар. Бу көн атамасы шуннан килә. Башкорт теленең диалектлары сүзлегенә сишәмбе мәгънәсендә Татыян базары көне теркәлгән. Сишәмбе татарда тукучылык, ирләү, бәйләү көне булып исәпләнгән. Чәршәмбе татар диалектында кан көн. Әстерхан якларында кыры көн. Валентин Беркутов булай дип язган: борынгы мәҗүсиләрдә атнаның 3нче көнендә корбан чалу йоласы була. Һәм шушы йола керәшеннәрдә көн исеме буларак сакланып калган. Пәнҗешәмбе атна кич. Элек күбрәк пәнҗешәмбе рәвешендә йөргән. Шул ук мәгънәдә хәмис сүздә очрый. Фарсы мәкале була яңгырый. 40 ел хәер сораша, ә пәнҗешәмбене белми. Элек шәрекътә хәер истәүчеләр пәнҗешәмбе көнне, ягъни бәйрәм алдыннан йөргәннәр. Җомга җыелып намаз укый торган көн. Барча мөселманнар өчен олуг бәйрәм көне. Мөселман календарында атнаның 6нчы көне. Шуңа күрә татар теленең күп кенә сөйләшләрендә ул атна көн дип йөртелә. Җомга көнен яум әл-мәзид, ягъни юмартлык көне дип тә атыйлар. Бүген күпчелек мөселман илләрендә җомга ял көне дип игълан ителгән. Габдулла Тукай да сабыйларга: иртә торгач та язарга, дәрсең укырга тотын. Тынма, эшлә, тырма тик. Тынсаң тынарсың, җомга көн дип киңәш бирә. Көнбатышта һәм гомумән христианнар арасында җомга көннең айның 13-нә туры килүе яман фал дип карала. Бу ышану күптән түгел генә барлыкка килгән. Шират ял көннәренә дә килеп җитте. Шимбә һәм якшәмбе бик күпләрнең зур түземсезлек белән көтеп алган көннәре. Шимбә җомгадан соң килә торган көн. Татарлар аны җомга иртәсе көне дип тә йөрткәннәр. Рифкат Әхмәдиянов шимбә сүзнең асыл мәгънәсе 7 көнлек атна ахыры икәнен һәм аның нигезе мөселманнарда, христианнарда һәм яһүдләрдә таралган булуын искәртә. 20нче гасыр башларында Казанда дәүләт мәктәпләрендә укучы яшьләр оештырган әдәби түгәрәк шимбә дип аталган. Шимбә еврейларда буш, ягъни эшсез көн. Татар телендәге чыганакларда шимбә көнне гарәпчәләтеп сабәт, сәбәт дип атау очрый. Якшәмбе татар теленә башта якшәмбе язылышында килеп кергән. Гарәпчә, татарча, русча алмалар сүзлегендә якшәмбе язылышы теркәлгән. Рус телендә воскресенье. Ләкин воскресенье рәвешендә язылса, үлгәннән соң терелү, кыямәт дигәнне аңлата. Воскресные школы, якшәмбе мәктәпләре, ягъни 1917 елгы революциягә кадәр Россиядә өлкәннәр өчен якшәмбе көнне эшләп килгән мәктәпләр. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.